20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш. Хәзер болашақ темалар турында. Жай шундай булырга тиешме, әллә кирәгеннән артык кызумы? Авыр инде, авыр хәлләр китә. Истифа тырыш кешеләрнең сәламәтлегенә ничек йогынты ясый? Мондый көннәр күпме сакланыр? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Быел Татарстанда килеп чыккан аварияләрдә 8 баланың гомере өзелгән. Берсе җибәрә, икенчесе узып китә. Бездә шоферлар бешенный юлым, искитмәле. Бу күңелсез очракларның санын киметү өчен нишләргә? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Самокатка отырсаң сак бул. Инспекторлар рейдка чыкты. Алар кагыйдә бузучыларны ачыклый. Җәй көне балалар да күп йөри, шуңа күрә юл һәлакәте булдырмау өчен без шундый рейд оештырдык. Казанда узучы зур рейдта Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Топшырына Татарстанга кабат әйләнеп кайткан җәйге шилләдән башлыйбыз. Бу көннәрдә һава температурасы климат нормасыннан 6 градуска югары. Бүген плюс 34 булса, иртәгә 37гә кадәр күтәреләчәк. Синоптиклар урыны белән яңгыр, хәтта буз явын фаразлый. Бигесе булу сәбәпле Казанда көндез үткәрелә торган чараларның вакытын үзгәрттеләр. Парк, бульварларда алар кичке 4тән соң гына оештырылачак. Бу көннәрдә йөрәк йөнәгән кичерүчеләрдә арткан, кояш сукмасын өчен нинди саклык чаралары күрергә кирәк һәм кайчан бераз сүрелер. Мына Гөлназ Сайфетдинова белеште. Күпләр үзе белән су йөртә, күләгәле җирләрне эзли, кызуны авыр кичерүчеләр эшкә барасы булмаса урамга чыкмау ягын карый. Ялдагылар суга тартыла, пляжга агыла. Кызу, бик кызу. Су эчәбез, җиңелчә киенергә тырышабыз. Әйбәт, су көне була, ял итеп була, салкын су белән шулай тукланабыз инде. Ашап та булмый кызу көндә. Машинада да шул кондиционерны куткара. Әмма җәмәгать транспортында кондиционер юк. Кеше күп булганда бигрәк тә бер күп зарланалар. Кайберләре бик белән зумурава дитәләр инде бара. Ачы булмый. Эссе бик авыр. Калбетә кыйлып чәсенә шул калбетә өчен менә как-то. Ибан давление күтәргән мөмкин. Була шундый хәлләр, хәлсездән китеп җыгылган кешеләр була. Иң кызу көннәр бүген һәм иртәгә булачак. Тәүлектәге уртача температура нормадан 5-6 градуска югарырак. Берәүләр кояштан күләгәдә качса, балалар өчен бу көтелгән бәйрәм. Фонтан янынан көн дәвамында су коенучылар өзелми. Мондый көннәрдә туңдырмасы да, суы да тәмлерәк. Өлкән кешеләргә авыррак билгеле. Авыр инде, авыр хәлләр китә. Әле монда теге ял итеп утырып торгач ярый. Кеше өчен иң рәхәт кулай һава торышы ул 23 градус тирәсе ди табиблар. Эсселек сәламәтлеге начар кешеләрнең хәлен катлауландырырга мөмкин. Инфаркт, инсульт кичерүчеләр арткан. С установлением жаркой погоды кызу һава торышы урнашкач безгә мөрәҗәгать итүчеләр 8-10% артты. Җәмәгать урыннарына чакырулар да күбәйде. Кан басымы түбән я югары булучылар, йөрәк неврология авыруларыннан интегүчеләр мөрәҗәгать итәләр. Эсселекне кечкенә балалар, өлкәннәр, йөрәк авыру булучылар авыр кичерә. Кояш сукмасын өчен күп итеп көненә ким дигәндә 2 литр ярым су эчәргә, табигый тукымадан булган иркен кием кияргә, көн урталарында урамда баш киемсез чыкмаска киңәш итәләр. Нам еще повезло, хотя у нас тоже температура зашкаливает за 35 градусов. Температура 35-тән күтәрелсә дә, без әле чагыштырмача уңай зонада, көньяктарак ул 45-тән дә арта. Мәскәүдә нинди күп яңгырлар яуды. Безгә килеп җиткәндә бу фронталь зонаның кеше кимегән була инде. Андый ук хәлләр булмас дип уйлыйбыз. Алайда актив фронталь зонага эләксәк, көчле җил, яңгыр, боз явуы ихтимал. Тагын 2 көннән эсселек бераз сүреләчәк, Атлантикадан салкынчарак һава килә, шулай да температура югары кала, артык түбәнәйми. Киләсе атна башында 25 градус тирәсе җылы булачак, ял көннәрендә дә явым-төшемнәр көтелә. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Быел Татарстанда юл транспорт хәлакәтләрендә 8 баланың гомере өзелгән. Узган елның шушы вакыты белән чагыштырганда бу 3 кешегә күбрәк. 250 малай кыз төрле тән җәрәхәтләре алган. Аварияләрнең күбесе әти-әниләрнең юл йөрү кагыйдәләрен үтәмәү нәтиҗәсендә килеп чыккан. Алар балаларын машиналарда махсус утыргычсыз йөртә. Инспекторлар сүзенә караганда, бу җиһазлар авария вакытында сабый гомерен саклап калырга мөмкин. Фаҗигаләрне тагын ничек булдырмый калып була? Моны Рүзәл Шарипов ачыклады. Йөртәм автокреслода, минем артта автокресло куелган. Гөлназ Зарипова 3 бала әнисе, аларны махсус утырткычка утыртып, иминлек кайышын эләктермичә юлга кузгалмыйм ди ул. Әкрен генә карап, телефонга карамыйча, юлга гына карап йөрергә кирәк, ул бик мөһим. Әмма инспекторларны барлык әти-әниләрнең дә бу кагыйдәләрне үтәмәү бурчы. Быел гына да Татарстанда балалар катнашында 233 юл транспорт һәлакәте килеп чыккан. Аларда 8 малай кызның гомере өзелә. Һәм бу әле беренче ярты еллыкта гына.
аварияларның күбесендә сабыйлар автомобиль эшендә булган. Юл һәлакәтләренең күбесендә әтиәниләр гаепле ди инспекторлар. Баланы машинада йөрткәндә алар аны утыртып кирәк җиргә генә алып бару гына түгел, алар ничек сакларга дип уйларга тиешләр. Иң беренчедән без балалар креслосы булырга тиеш дибез. Ремень белән каптырынган булырга тиеш. Бала бөтенләй дә беззащитный диекме, без гел аның турында уйларга тиешләр. Балалар үлеменә китергән фаҗига 22 июльдә Яңа Чишмә районында килеп чыккан иде. Җиңел автомобиль белән идарә иткән хатын-кыз йөк машинасына юл бирми. Нәтиҗәдә җиңел машинадагы 2 баланың гомере өзелә, берсе авыр тән җәрәхәтләре алган. Бу автомобильдәгеләрнең диңгезгә ялга барышы булган. Җәяүлеләр юлында да балаларны еш бәрдерәләр. 104 шундый һәлакәттә 2 бала үлгән. Әле кичә генә Ярчалыда җәяүлеләр кичүендә 12 яшьлек баланы машина таптаткан иде. Аның эчке органнары өзелә, баш сөяге җәрәхәтләнә. Берсе җибәрә, икенчесе уже узып китә. Бездә шоферлар бешенный юлым, искитмәле. Племяннигы машина таптап отырды, 6 яшь ярым. Сез беләсез, бездә шундый хәсрәт булды улым. Юлны тиешле урында кичмиләр, көтмәгәндә атылып чыгалар, светофор билгеләренә игътибар итмиләр. Фаҗигаләрнең төп сәбәпләре шулар диләр ЮХИДИ идарәсендә. Һәм балаларның бу шуклыгы сәламәтлеккә зур зыян китерергә мөмкин. Например, травма позвоночника это однозначно. Кул-аяклар сынудан тыш балаларның умыртка баганасы да җәрәхәтләнә. Аны дәвалауга ким дигәндә 1 ел вакыт кирәк булачак. Озак вакыт корсет киеп йөрүдән тыш берничә тапкыр операция ясатырга кирәк булуы мөмкин. Авариядән соң балаларның психикасы да шагын белеп туру мөһим. Әтиәниләр исә юл йөрү кагыйдәләрен балаларга кечкенәдән үк өйрәтә башларга кирәк ди. Өйрәтәм. Әлмин өйрәтә. Нейди кызыл әби дәвани бит кызыл ди синник чыгасың ди. Көтүктей. А вдруг машина безне ди переедет ди. Тырышам инде өйрәтергә. Вакыт кирәк диләр аңа. Вакыт кирәкме? Только түземлек кирәк. Балаларны мәктәпләрдәге яшь инспекторлар хәрәкәтләренә бирергә киңәш итәләр. Аларда юл йөрү кагыйдәләрен генә түгел, зыян күргәннәргә беренче ярдәмдә күрсәтергә өйрәтәләр. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Һәм бүген Казанда ЮХИДИ инспекторлары электросамокатта йөрүчеләр арасында кагыйдә бузучыларны ачыклау өчен рейдка чыкты. Иминлек сагында торучылар кисәтү ясый, аңлату эшләре үткәрә. Быелның мартында Россиядә самокатта йөрүчеләр өчен кагыйдәләр катгыйландырылган иде. Тик күпләр бу хакта белмиде. Нәтиҗәдә аварияләр килеп чыга. Җәяүләр кичүе самокатта йөрүчеләр өчен иң куркыныч урыннарның берсе булып санала икән. Бер атна дәвам итәчәк рейдта Илдар Сафиуллин булып кайтты. Беренче карашка бернинди катлаулы әйбердә юк кебек. 2 тәгәрмәч, руль һәм газ тимәсе. Менә шулай кузгаласың да китәсең. Ләкин зур тизлек җам дип артык мавыгу кирәк түгел. Чөнки әлеге электросамокатлар үзләренең төренә карап сәгатенә 120 км/га кадәр тизлек җыярга мөмкин. Юл хәрәкәте өчен бу бик куркыныч тизлек. Шуңа күрә салмак кына йөрүең хәерле. Ашыккан җитми, буйырган җитә дип юкка гына әйтмәгәннәр. Соңгы арада самокатлар белән бәйле кагыйдә бузулар арткан. Шуңа күрә бүген ЮХИДИ идарәсенең 50-га якын инспекторы Казан буенча рейдка чыкты. Бүгенге көндә Казан шәһәрендә электр самокат йөртүчеләр артты. Җәй көне балалар да күп йөри. Шуңа күрә юл һәлакәте булдырмау өчен без шундый рейд оештырдык. Останавливаемся. Здравствуйте, инспектор ДПС полиции Данилин. Документики у вас имеются при себе? Почему на самокате вдвоем ездите? Менә Казанның гаилә үзәге янындагы юл инспекторларга озак көтәргә туры килми. Икәү бер самокатта басып киләләр. Бу кагыйдә бузу дип белгечләр. Егетләр икәү йөрергә ярамаганын беренче мәртәбә ишетәбез диләр. Инспекторлар аларга карата беркетмә төзеде. Я попался. Здравствуйте. Здравствуйте, инспектор ДПС полиции Данилин. Ваши документы, пожалуйста. Җәяүләр кичүен чыкканда самокаттан төшәргә һәм атлап кына чыгарга кирәк. Бу төр транспортта баручы кагыйдәне белмәдем, ашыктым ди. Әгәр шул вакытта машина төшүдә ашыккан булса, бәхеткә автомобиль килеп чыкмады. Ашыгайдым. Шуңа күрә бу нитемдә. Киләчәктә менә нине бирделәр кагыйдәләрне, ничек кулланыргасын. Шуңа хәзер укыйбыз, карыйбыз да инде. Больше нарушать не будем. Электросамокат, гидроскутерда йөрүчеләр өчен быелның мартыннан яңа кагыйдә кертелде. Аларда тизлекне сәгатенә 25 км/дан арттырмау шарт. Икешәр кешегә йөрергә ярамый. 14 яшькәчә балалар ата-аналар күзәтүендә булырга тиеш.
Инспекторлар әйтүенчә, Россияда электросамокатта йөрүчеләр катнашында юл хәрәкәтләре 60%-ка арткан. Татарстанда ел башыннан бирле 17 авария теркәлгән, 18 кеше имгәнгән, шуларның 8-е балалар. Казанда кагыйдә бузучылар 2 тапкырга арткан. Узган елны чагыштырганнан быелны юл кагыйдәләрен бозучылар күбрәк. Шуңа күрә шундый кагыйдә мероприятиялар үткәрергә булдык. Әтиәниләргә әйтәсебез килә, юл кагыйдәләрен үзләре кагыйдәләр бузмасыннар һәм балаларына өйрәтсеннәр. Чөнки башта әтиәнидән килә. Бала чага өйрәнә әтиәнидән карап. Быелның июнь айында булган аяныч хәл Түбән Камада машина йөртүче җәяүләр кичүен чыгучы 9 яшьлек кызны бәрдерә, аның гомере өзелгән. Рейдта балык булмаганнар белән эшләүчеләр дә катнаша. Алар кагыйдә бозган очракта әтиәннәрне җавапка тартачак. Дети предоставлены сами себе. Балаларына тиешенчә тәрбия бирмәгән ата-аналарның аңлату эшен алып бару өчен исәпкә дә куелулары бар. Балалар белән аерым шөгыльләнү кирәк булса, алар да безнең күзәтүгә алынырга мөмкин. Электросамокатлар катнашында юл һәлакәтләрен булдырмау хакында бу атнада республиканың иҗтимагый палатасында да фикер алыштылар. Белгечләр әлеге транспортның тизлеген киметергә, аларда кагыйдәләрне сакларга кирәклеге турында кисәтүче җайланма урнаштырырга кирәк ди. Барлык тәкъдимнәр Россиянең транспорт министрлыгы каршындагы иҗтимагый берлеккә җибәреләчәк. Татарстандагы зур кылачлы рейд 4 августка кадәр дәвам итә. Именно так нужно делать всем. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда быел велосипедчылар катнашындагы юл хәрәкәтләре һәм аларда зыян күрүчеләр, үлүчеләр саны да арткан. Бу хакта Россия Ички эшләр министрлыгының юл хәрәкәте иминлеге фәнни үзәге хәбәр итә. Ярты ел эчендә илдә велосипедчылар катнашындагы 2151 авария теркәлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 8,6%-ка күбрәк дигән сүз. Ел башыннан шундый хәрәкәтләрдә 89 велосипедчы үлә, аларның саны Татарстан, Кырым, Удмуртия республикаларында, Краснодар крае, Мәскәү, Түбән Новгород, Ярославль өлкәләрендә дә күп. Республикада шундый соңгы юл хәрәкәтләренең берсе Яшелүзән районында килеп чыккан иде. Җиңел машина йөртүче велосипедта барган 11 яшьлек малайны бәрдерә. Ул тән җәрәхәтләре алган. Автомобиль йөртүчеләргә юлларда игътибарлы һәм сак булырга киңәш итәләр. Татарстанда тычкан бизгәген йоттыручыларда орта зыян күрүчеләр быел 2 тапкырга күбрәк, бүгенгә 391 шундый очрак теркәлгән инде. Бу язның иртә килүе белән бәйле ди белгечләр. Май айында авыручылар саны узган елның июнендәге кебек була. Бу хакта Роспотребнадзорда хәбәр иттеләр. Гадәттә ширне урманда һәм бакчада йоттыралар. Саклану өчен шәхси гигиена таләпләрен үтәү, территорияләрне эшкәртү мөһим. Көннәр кызу торганга, толпаннар киресенчә әзрәк кадала башлаган. Сезон башыннан Татарстанда табиблар 7000 якын мөрәҗәгать ала. Бу бөҗәкләр таратучы энцефалит авыруын исә 3 кеше дә ачыклаганнар. В начале сезона регистрировали большое количество укусов. Сезон башында толпан кадалу очраклары күп теркәлде. Көннәр кызу торганга күрә хәзер бу саннар бераз кимеде. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 8%-ка кимрәк тә әле. Толпаннар исене яратмый шул. Сравнялись с прошлым годом. Татарстанда 83 кеше кызамык йоттырган, 39 балалар. Авыручыларның яртысы чит илдән килүчеләр була. Гадәттә алар Таҗикистаннан. 4 кеше хәзер хастаханәдә дәвалана. Шул исәптән 2 балада. Бу ширне электрлүчеләр белән 20 меңнән артык кеше элемтәгә кергән. Белгечләр сүзләренә караганда, җәй айларында интравирус инфекциясын йоттыручылар саны да арта. Авыруларның тәнендә тимгелләр барлыкка килә. Ел башыннан 65 шундый очракта теркәлгән. Шуларның 10-сы июль айында. Чит илләрдә актив ял итү белән бәйле бу Төркия һәм Мисырдан инфекция алып кайту очраклары теркәлгән инде. Татарстанда быелның 1-6 айында сифилис белән авыручылар саны 32%-ка арткан. Ә менә авыл җирендә бу чирне йоктыручылар 2 тапкырга күбәйгән. Бу хакта бүген республиканың тире венерология авырулары диспансеры баш табибы Гүзәл Вафина сөйләде. Табиблар белән бергә йогышлы авыруларны ачыклау буенча социаль юнәлештәге коммерцияле булмаган оешмаларда эшли. Шуларның берсе Яңа Гасыр, анда җиңү өчен тест дип аталган проект оештырганнар. Аның ярдәмендә 23 мең кеше ВИЧ-ка тикшерүдә узган. 3 мең кеше С гепатиты юкмы, юкмы икәнне белү өчен анализда бирә. Әлеге проект Россиянең 9 төбәгендә тормышка ашырыла. Шул исәптән Татарстан, Башкортстан, Чувашия һәм Удмуртиядә. Некоммерческий сектор и НКО, они именно проникают в те сферы. Коммерцияле булмаган оешмалар дәүләт сырхауханәләрен ни сәбәпледер шише алмаган мәсьәләләрне хәл итәргә булыша. Үз сәламәтлеге турында бөтенләй кайгыртмый торган кешеләр бар. Алар белән дә эшлиләр. Йыгышлы чир белән авыручылар саны артуны ачыклау да бу оешмалар ярдәмендә башкарылган эш. Здоровье или проходят систематически профилактику.
Республикада қырғый хайванларны да йогышлы авырулардан соқлыйлар. Яңа Шишмә районында оларны ашата торган улакларны эшкәртергә чыктылар. Ау хуҗалыкларында биоресурслар буенча дәүләт комитеты һәм ветеринария идарәсе белгечләре эшли. Бүгенге районның 19 урынындагы улакларны эшкәрткәннәр бу дуңгызлардагы Африка чумасы, тилчә, дерматит һәм башка куркыныч авыруларга каршы көрәш чарасы. Дезинфекцияләүдән тыш белгечләр авыру һәм үлгән җанварларны да исәпли. Әлегә ау территорияләрендә андыйлар ачыкланмаган. Qozan suyu nigә яшелләнә? Моның сәбәбе нидә һәм нинди аяныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Россия президенты Владимир Путин Татарстан премьер-министры урынбасары Шамил Гафаровны бүләкләү турында указ имзалаган. Ул хезмәт урынында ирешкән уңышлары һәм күп еллык намуслы эшчәнлеге өчен дәүләт башлыгының мактау грамотасына лаек. Бүләкләнүчләр арасында Татарстан мөфтие дә бар. Камил хәзрәт Самигуллинга Россия президентының рәхмәт хаты тапшырыла. Указда язылганча, ул моңа Идел буе Булгарында ислам динен рәсми кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан бәйрәм чараларын әзерләү һәм оештырудагы казанышлары өчен лаек. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов Яңа гасыр телерадиокомпаниясе генераль директорын дуслык ордены белән бүләкләү турындагы указны имзалаган. Илшат Аминов аңа республика журналистикасына керткән өлеше, күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен лаек. Дуслык ордены Татарстанда дәрәҗәсе буенча 2нче урында торган дәүләт бүләге, әле кичәгенә Илшат Юныс улы үзенең 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Инде 3 дистә ел дәвамында ул иҗатны да, җитәкчелек эшендә уңышлыгына алып бара. Рөстәм Миннеханов һәм Интимир Шәймиев командасында Татарстан өчен мөһим медиа проектлар тормышка ашыруда катнаша. Нәкъ менә Илшат Аминов җитәкчелегендә ТНВ каналы Россия төбәкләрендәге иң зур милли медиа холдингларның берсенә әйләнде. Бүген Яңа гасыр телерадиокомпаниясе ТНВ Планета, Шаян ТВ, Мәйдан ТВ, Булгар радиосы һәм интернет порталы өчен берләштерә. Илшат Аминов бер үк вакытта Татарстан журналистлар берлеге рәисе һәм республиканың дәүләт советы депутаты да. Тапшыруны без бергә дип аталган махсус сәхифә белән дәвам итәбез. Анда без СВО зонасында эшләүче журналистларның материаллары турында сөйлибез. Донбасста яшәүче халыкның тормыш шартларын һәм аларга нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен күрсәтәбез. Хезмәттәшебез Станислав Назаров төшергән репортаж тамашачыларның игътибарын аеруча җәлеп иткән. Россия 1 каналының хәрби корреспонденты Донбасста һәлак булган балаларны искә алу көне турында сөйли. Киев режимы йогынтысында килеп чыккан гражданнар сугышы 2014 елның 27 июлендә башланып китә. Ул чакта Горловкада снаряд кыйпылчыгыннан бер баланың гомере өзелгән. Журналист сүзләреннән аңлашылганча, 9 ел эчендә Украина неонацистлары 228 баланы үтергән, тагын 500 сабый яралана. Балаларның күбесе тыныч тормышның ни икәнен дә белми. Махсус хәрби операция зонасында көрәше дәвам итә, чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Исегезгә төшерәбез, Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә дә языла ала. Килешү 1 ел һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт буенча хезмәт итүчеләргә гаиләләрне акчалата түләү каралган. Туры урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шулай ук бердәм телефон номеры экранда күрсәтелгән. Йөрәк җылысын кушып ярдәм юллыйлары. Ценим жизнь оешмасы волонтерлары СВО зонасында хезмәт итүчеләргә кирәк яраклар тегүен дәвам итә. Моннан тыш медицина җиһазлары да ясыйлар. Бу аптечка, аяк-куллары сынучылар өчен шиналар, жгутлар һәм бәйләү тасмалары. Хәзер бакча сезоны булгач эшләүче кеше дә бераз кимегән, шуңа волонтерлар бик кирәк диләр. Теләге булган һәркемне көтәләр. Тулырак Чулпан Касымова. Перевязочные пакеты, кошелар, косынкалар, жгуты обязательно. Бу бер кеше өчен әзерләнгән кирәк ярак, җылы киемнәр, балаклавалар, носкилар, трослар. Күптән түгел аптечкалар тегеп, аларга медицина кирәк яраклары тутыра башлаганнар. Ценим жизнь оешмасының җитәкчесе санитар-инструктор. Кайнар нокталарда хезмәт иткән, хәзердә махсус операциядә катнаша, яралыларга беренче медицина ярдәме күрсәтә. Беренчедән иретәм кан туктату өчен жгут саларга, перевязочный пакетлар саларга, куйырга и исән булып кайтырга иге. Волонтерлар үзәге махсус хәрби операция башлангач оеша. Башта ул Золотые руки ангелы дип атала. Апрельдә Ценим жизнь коммерцияле булмаган хәйрия оешмасы буларак теркиләр. Казанда 3 һәм республика буенча берничә бүлекчәләре бар. Максатлары СВО зонасындагы егетләрне кирәк ярак белән тәэмин итү. Без җибәрдек 3000-нән артык носилка, 1000-нән артык перевязочный материалы, 500-дән артык җылы киемнәр. Бу әлбәттә әйберләр
Безнең кызлар белән эшләнгән. Утыру җайланмаларында озынрак эшли башлаганнар, ул ятып эшләүшендә уңайлы диләр. Для того, чтобы защитить бойцу почки, защитить, получается, седалище, когда холодно, и колени, локти. Әлеге оешма тәүлек буе эшли. Волонтерлар буш вакытларында килеп булыша. Тегү машиналары урнаштырылган. Носилкалар ясау өчен зур өстәл бар. Кайбер кешеләр өйләрендә эшли. Әлфия Сарулева әлеге проект турында телевизордан карап белгән. Хәзер көненә 140 бандаж ясый. Минем малаем СВО зонда хезмәт итә, мобилизация буенча. Телевизор карап, шалтыраттым да и килдем. Кызлар күрсәттеләр, нәрсә ничек эшләргә, материалны алам да и өйдә тегәм. Понимай, давай, помогай. Анастасия Кейның да ире СВОда үсләге белән киткән. Булышырга кечкенә кызы белән бергәләп киләләр. Когда муж был в отпуске, мы с ним приехали сюда. Ирем ялга кайткач безнең эшләгән урынны күрергә теләде. Ул 1 минутта туктап тормаган волонтерларны күргәч бик гаҗәпләнде. Монда ярдәм булганда безгә бернинди авырлыклар да куркыныч түгел диде. Коллективта дустана мөнәсәбәт урнашкан. Волонтерлар моны туя. Ир-егетләргә кирәк ярак теккәндә йөрәк җылысын кушып эшлиләр. Үзләренә ярдәм итәргә теләүчләрне көтеп калалар. Булышчы куллар бик кирәк диләр. СВО зонасына чираттагы ярдәмнәре 15 августта җибәреләчәк. Шулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Россия гадәттән тыш хәлләр министры Александр Куренков эш сәфәре белән Курган өлкәсендәге Йолдыз авылында булды. Ул монда быелның маенда янгын вакытында зыян килгән милләттәшләребез белән аралашып, ярдәм алуда нинди кыенлыклар булуы турында сорашты. Бу Александр Куренковның әлеге авылга инде 3нче тапкыр килүе. Бирдә медицина пункты сафка бастырылган, йортлар салалар, документларын җыеп тапшырган һәркемгә йорт төзү өчен сертификатлар бирелгән. Киләсе елда биредәге мәктәп янында спорт мәйданчыгы ачарга, авылга яңа янгын сөндерү машинасы тапшырган ниятливәр. Исегезгә төшерәбез, эшкән Йолдызга Татарстаннан да ай саен гуманитар йөк илтеп торалар. Эшмәкәрләр төзелеш материаллары белән тәэмин итә. Бездән җибәрелгән ярдәм һәркемгә барып җитәргә тиеш дип белдерде илнең гадәттән тыш хәлләр министры. Яшелүзән районының Олы Ключи авылында яшәүче 7 балалы Мәрдәновларга да яңа йорт төзеп бирәчәкләр. Исегезгә төшерәбез, 24 июньдә аларның хуҗалыгында фаҗига килеп чыкты. Өйләре янып беткән иде. Бу вакытта кунакта булган Мәрдәновлар өсләрендә булган киемнәре белән урамда калганнар. Әлеге гаиләгә ярдәм кирәклеге турында без репортаж да ясаган идек. Булышырга район җитәкчелеге, авыл халкы һәм эшмәкәрләр алынган. Яңа йортларның нигезе инде әзер. Мәрдәновлар өйләренә кайчан күченә алачагын Илдар Сафинин белеп кайтты. Менә монда 2 бүлмә була балалар. Берсе сезнеке, берсе безнеке. Менә үзегез сайлыйсыз. 7 балалы Мәрдәновлар яңа өйдә кемнең бүлмәсе кайда булачагын планлаштыра. Урын һәркемгә дә җитәрлек, һәр нәрсә өр-яңа була. Исегезгә төшәбез, Яшелүзән районының Олы Ключи авылында яшәүче Мәрдәновларга ярдәм кирәк дип репортаж эшләгән идек. Өйләре 24 июньдә янган. Бу вакытта кунакта булган гаилә кире кайтып документларын гына алып чыгалган. Бар мөлкәтләре көлгә әйләнгән. Авылдашлар акча белән бирде күбрәк. Күршеләр поддерживают, пока безнең үзебезнең электричество юк, электричествоны күршеләрдән алабыз. Рәхмәт аларга безотказны. Ключа кешеләре тоже киемнәр бирделәр. Үзебезнең туганнар тоже булышты кием җыярга Казаннан. Ассоциация мусульман булышты безгә. Рәхмәт Черго заводына. Кичә холодильник белән морозилка кайтардылар безгә. Вот, аларга бик зур рәхмәт. Мәрдәновлар вакытлыча күрше урамдагы йортта яшәп тора. Өй мәсьәләсен хәл итүдә ярдәм сорап район башлыгы Михаил Афанасьевка мөрәҗәгать иткәннәр. Аларга ярдәмгә шәһәр һәм райондагы төрле оешмалар алынган. Районнан без ярдәм ясадык. Резервный фонд аша бу бәләгә без акча җибәрдек. Ханский дом компаниясе бик күп булыша. Бу елны, бу гаилә яна елны, яна эртә Каршава. Бу мәсьәләне мин үзем контрольдә тотам. Барсында тәртип булачак. Бүген көндә менә бу атна башында фундаментны заливать иттек кичкенелек. Иганәчеләр дә ярдәмгә килгән. Хәзер Мәрдәновларга өр-яңа йорт салалар. Йорт агач булачак, каркасный технология буенча ортада 200 мм утеплитель. Түбәсе калайдан булачак. Ике скатлы, мотор гына 100 квадрат тирәсе йорт булачак. Һәм шулай гына параллельно бара цокольная кладканы, гидроизоляция ясыйбыз. Менә бүген көндә шундый эшләр. Янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен такталар махсус сыекча белән эшкәртелә.
Яхшылыгы эшләдә суга сал, халык белмәсә, балык белер дигәннәр. Хәзерге вакытта менә бу төзеләчәк йортның нигезен тулысынча салып бетергәннәр аның ныгганын һәм кипкәнен көтәләр. Ә инде аннан соң аның диварларын өячәкләр. Көзге яңгырлар һәм салкыннар киткәнче өйне төп астына кертергә җыйналар. Ә инде күп балалы Мәрдәнов гаиләсе түземсезлек белән өй туен көтә. Сабилар да, әти-әниләр дә янган өйләрнең күмерле бүрәнәләренә утырып, өметле караш белән төзелешне күзәтә. Шәфкатьле кешеләргә рәхмәт укыйлар. Кем безгә булыша, бик зур рәхмәт. Яшелүзән районыннан Илдар Сафиуллин, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Билерде Сәлет форумының медиа сменасы тәмамланды. Онда Самара, Перим, Оренбург өлкәсе, Мордовия, Башкортстан һәм Татарстаннан 950 бала катнашкан. Бу төрле олимпиадаларда җиңүчеләр, төбәктәге Сәлет клублары лидерлары, мәктәп активистлары. Смена заманча медиа ресурсларга багышланган иде. Яшьләр журналистика, фото һәм видео осталыгы, подкастлар, социаль челтәрләрдә контент булдыру буенча белемнәр алды. Дәресләрне Татарстан һәм Россия белгечләре үткәрә. Алар уеннар, спорт ярышлары белән үрелеп барды. Сәлет радиостанциясы да эшли. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Сау сәламәт булыгыз. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш чыгыш Бөгелмә Баулы кайда алмашынучан болытлы һава явым-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 31 градус җылы, төнлә 20 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама ярчалы Алабугада һава температурасы 32 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача +21 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшем фаразланмый. Көндез уртача температура +31 градус, төнлә 19 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта эссе һава. Көндез якынча температура 30 градус җылы, төнлә +20 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә аязучан болытлы һава. Көндез якынча температура 33 градус җылы, төнлә 21 градуска кадәр. Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез уртача температура 31 градус җылы, төнлә +20. Якшәмбе җылы булачак дип фаразлый синоптиклар. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 32 градуска кадәр җылы. Төнлә якынча температура +23 градус. Җил уртача тизлектә, атмосфера басымы көмеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыш тормача дымлылыгы 61%. Җирнең магнит кырытыныш